киләсе елны туган телләр йылы дип игълан итәргә тәкъдим итә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов еллык юллама белән чыгыш ясый. Изге гамәл түбән камлар агач утырту акциясендә катнаштылар. Ә белем дөньясына сәяхәт түбән кам мәчетендә татар телен өйрәнү курслары ачыла. Интер каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Альбина Вәлиева. Исәнсез. Киләсе ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республиканың дәүләт советына еллык юлламасында хәбәр итте. Президент үз чыгышында билгеләп үткәнчә, икътисадта һәм социаль өлкәдә уңай тенденцияләр күзәтелә. Гамәлгә ашырыла торган программалар һәм проектлар Татарстанга тотрыклы рәвештә үсергә мөмкинлек бирә. Гражданлык активлыгы һәм үсеш процессына җәлеп ителү проценты арта. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов якын киләчәккә бурычлар билгеләде. Алар арасында ауыл хуҗалыгы комплексын үстерү буенча эшне көчәйтү, бизнес алып бару өчен уңай мохит тудыру, сәламәтлек саклау һәм белем бирү сыйфатын күтәрү, аерым игътибарны ул балалар тәрбиясенә юнәлтергә, аларның туган телләре һәм мәдәниятләре өйрәнү теләген үстерергә кирәк дип белдерде. Хөрмәтле депутатлар, мәгариф һәм фән республика үсешенең мөһим юнәлеше. Агымдагы ел педагоглар өчен бик катлаулы булды. Балалар онлайн укыдылар, ә студентлар имтиханнарында да онлайн тапшырды. Укытучылар яңа шартларда да гадәти белем бирү ритмын саклап алдылар. Аларга бик зур рәхмәт укытучыларга. Киселгән агачлар, үләннәр, көнкүреш калдыклары белән тулган капчыклар, чүпчар өйме Красный ключ бистәсендәге зират территориясендә аунап ята. Бу күренештән түбән камбуларның күңелләре әрни. Кем һәм ни өчен изге урынны пычрата, хәбәршебез материалында. Пластик шешәләр, агач ботаклары, көнкүреш калдыклары Красный ключ бистәсендә урнашкан зират чүпчар белән тулган, югыйсә бирдә махсус контейнер бар. Ул койма аша гына урнаштырылган, күрәсең, халык аның турында онытып җибәрә. Бигрәк пычрак итеп, юып, мусорларны калдыралар. Ничә ул контейнерга, неужели кешеләр контейнерны күрмиләр? Контейнерга бирсәләр, үзебезгә дә инде йөрергә дә әйбәт булабыт инде, үзегезгә дә. Шуның өчен әзәк үзебездән карый бу мусорны тәртип тутырырга тиешбез. Әнисә Дилмеева зиратка килгән саен тәртип урнаштыра. Аның әйтүенчә, өмәдә катнашу мәрхүм булган туганнарны искә алу гына түгел, динебезгә карата зур хөрмәт, гореф-гадәтләребезне байытуда изге адым булып тора. Бу бардакка исем китә, конечно, үзебездә гомер буе торырга тормыйбыз бу дөньяда, бөтенебез дә бу дөньяга киләбез. Красный ключ авыл җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, шушы көннәрдә зират территориясе тәртипкә китереләчәк. То, что скопилось, мы планируем сегодня вывести, буквально на после обеда. Для того, чтобы вывести, теперь мы вынуждены заказывать контейнера большей вместимости. Контейнер мы заказали, контейнер у нас в поселке стоит. И после обеда будем загружать, будем почищать кладбище, будем вывозить. Әлбәттә, бу проблеманы хәл итәр өчен тагын бер юл бар. Биредә яшәүчеләр бердәм булып өмәт үткәрә ала. Юка гына халыкта исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дигән гыйбәрә әйтелми. Пенза өлкәсендә үзен сәер тоткан түбән камылыны тоткарлыйлар. Әлеге хәл турында өлкәнең эчке эшләр идарәсе хәбәр итә. Скания бензовозы юл йөрү кагыйдәләрен тупас боза, аны ЮХИДИ хезмәткәрләре туктатмакчы була, тик шофер кочырга тели һәм светофорның кызыл төсенә уза, каршы як паласага чыга. Нәтиҗәдә аны М5 трассында тоткарлыйлар. Йөртүче әйтүенчә, ул Рязань өлкәсеннән түбән камга килә торган була. Юлга чыгар алдыннан ул әфюн кулланганлыгын әйтә, әммә тикшерүне узудан баш тарта. Моның өчен 30 мең сум штраф яки 2 елга йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителү язасы каралган. Вакытлы чәшкә яраксызлык кәгазе яңа тәртип буенча бирелә башлаячак. Үзгәрешләр 14 декабрьдән гамәлгә керәчәк. Әйтик, куркыныч тудыручы авырулар таралу янаган чорда больничный табиб, инфекционист яисә дәвалаучы фельдшер тарафыннан гражданны изоляцияләү чорында бирелә. Документ ата-анага мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенә йөрүче 7 яшькә кадәрге баланы карау яки карантин вакытында оешмада эшләгән, әммә авырып киткән гаилә әгъзасын тәрбиялә бәйләү өчен каралган. Яңа тәртип кабул итүгә бәйле рәвештә Россия сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгы белән расланган хезмәткә сәләтсезлек кәгазе рәсмиләштерүнең элеккеге кагыйдәләре үз көчен югалган дип табылачак.
Россия сәламәтлек саклау министрлыгына 1 сентябрьдан тиешле буйрыгы әлеге датадан үз көченә керә. Документ эшкә сәяәтлеслек листокларын шулай исәптән электрон рәвештә рәсмиләштерү тәртибен күздә тота. Куркыныч авырулар таралуы куркынычы янында да тәртип больничный тестлары шулай исәптән йөклеклек һәм табуала табу буенча интернет челтәрен кулланып формалаштыру мөмкинлеген күздә тота. Яңартылған Шинчылар проспекты ябылып тұрашақ 24 сентябрьден 26-сына қадар. Бақы-Урманчы урамынан алып Шинчылар Вахитов кесішіне қадар транспорт шаралары қаракетіне шеклеу кіртілі. Бұ юл ремонтын темамылау білен бейлі. Машина юртушілеріні өз маршрутларын олдан ойлап қойларын сұрылар. Есігізге түші мәлігі участықта ремонт, қорқынышсыз, хам сифатлы автомобиль юллары программысы бойынша башқарылы. Яңартылған проспект шоферларына ғына түгіл, жеулеріні де сүйіндіреді. Сезнең дәсләр яңалыклыгыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179076077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Түбән Камаларны бушлай татар теле дәресләренә чакырылалар, укулар үзәк мәчете алып барылачак. Матур гадәт буенча быел да ике төркем эшләячәк: телне тирәнтен үзләштерү һәм башлангыч группа. Әйтергә кирәк, мондый курслар Диния нәзәрәте тарафыннан 4-нче ел рәттән оештырыла. Бүген укытучылар безнең төшерү төркеменә яңа уку елына планнары белән уртаклашты. Менә без сезнең белән мәчеттәге татар теле кабинетында. Бу кабинетта безнең инде 4 ел дәвамында татар теле дәресләре үткәрелеп килә. Ә быелгы уку елында ул тагы да матурланып китте. Әлеге бүлмәгә керүгә үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Казан рәссамы стенада табигать күренешен төшергән үзәк мәчеттәге әлеге кабинет татар теле дәресләре өчен махсус әзерләнә. Ул укучыларны инде кабул итәргә әзер. Мин барлык татар телен өйрәнергә теләүче ханымнарны мәчеткә шушы гүзәл кабинетка чакырам. Программа безнең эшләнгән, шушы программа буенча без телне өйрәтү буенча эш алып барабыз. Егетләребезне дә чакырабыз. Менә узган ел безнең ике төркемгә 12 шәкертебез булды. Алар үзләренең белемнәрен тирәнәйттеләр татар теле үзләштерү буенча. Быел да шулай ук ике төркемдә эш алып барырга исәп тотабыз. Иншалла, һәм инде китеп калабыз. Дәреслекләр белән Диния нәзәрәте тәэмин итә. Аларны Россия ислам институты белгечләре төзегән. Укулар атнага 2 тапкыр узачак, кичке 6-дан 8-гә кадәр. Укытучылар югары белемле филологлар. Курсларда белем алырга теләүчеләргә 1 октябрьгә кадәр экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча алдан язылу сорала. Укулар бушлай үткәреләчәк. Түбән Камаларга дәреслергә килгәндә үзләре белән дәфтәр, каләмнән тыш битлек тә алып килү сорала. Шушы көннәрдә үзәк мәчеттә дини гыйлем алучылар өчен дә дәресләр башланырга тора. Намаз, бәхет ачкычы курсы Түбән Камаларда аеруча кызыксыну уяткан. Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән программа буенча шәһәрдәшләр 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәнәчәк. Теләүчеләрне 10 октябрьдә көтеп калалар. 5 шимбә ул дәвам итә. Атна саен 3 сәгать дәрес булачак. Шушы дәресләрдә кешеләр ислам дине нигезләрен, нәрсә ул ислам дине, кем ул мөселман, гомумән инде мөселман булу нәрсә дигән сорауларга җавап табалар һәм шушы дәресләрдә намазны дөрес итеп бөтен шартларын үтеп укырга өйрәнеп китәләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Кояшлы алан паркында 100 агачка артты. Һөнәри техник белем бирү системасының 80 елы уңайыннан Түбән Камда яшел акциясе оештырылды. Студентлар һәм аларның белем бирүчеләре җырлап, тирә-юныбызны яшелләндерүгә өлеш керттеләр. Әлеге күңелле чарага безнең төшерү төркеме дә кушылды. Йөзләрендә йылмаю, кулларында көрәк. Түбән Кама уку йортлары студентлары һәм аларның белем бирүчеләре бөтен Россия акциясына кушылды. Быел Россиянең һөнәри техник белем бирү системасына 80 ел, юбилей уңайыннан концерт оештырыла. Гүзәл Исламова медицина клиенты студенты, аның әйтүенчә, агачлар утырту барыбызның да уртак бурычы. Һәркем үзе яшәгән җирне матурларга, сакларга тиеш. Бик яхшы акция, мия бик ошы, мин беренче тапкыр монда катнашам. Без агачлар утыртабыз, у бик әйбәт. Безгә бик ошый.
Бөтен Россия акциясы Куяшлы алан паркында узды. Барлығы 100 агач утыртылды. Катнашучылар аларны карап торырга вәгъдә итте. Әлеге чара 2 көн дәвам итәчәк. Студентлар һәм аларның укытучылары Красный ключ бистәсенә илтүче юлны да яшелләндергән ниятли. Яңалык ышады яисә күрми калдыгызмы? Борчылмагыз, безнең тапшыру иртәнге сәгать 6-да кабатланып күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Туган як төркемендә дә урнаштырылып бара. Бүгенгә менә шулар. Мин Альбина Вәлиева сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Исән, имин булыгыз. Бишенче сентябрьдә Түбән Камда кояшлы көн, көндез 18, төнлә 4 градус җылы булачак. Елларда җылы һава торышы сакланачак, термометр баганалары 19 градуска кадәр күтәреләчәк дип җиткерә синоптиклар.